Сәлем. Ассаламуалейкум, исәннәрмесез барша кызгада. Шәп яңалык. Акбарс уеннарын хәзер татар телендә карап була. Комментаторлар татарлар. Шуннан да бик шәп яңалык. Әгәр дә инде булар турында бер ике сүз әйтсәм, Үпкәли Газинурның шундый үпкәли торган гадәте бар, Рамилның Газинурга ярып үпкәли торган гадәте бар. Шәп, шуннан да, ләкин бераз гына, әз генә үзгәртеп була бит инде. Аны менә кире менә хәзер кирде менә, давай. Бу беләсезме ничек бу кухняда ике егет утыра бит инде. Ну ярар, Роберт. Татарча зато. Пока шулай булсын, аннары тагы да бетрәк булыр. Давай шулай булсын, бокста да шулай, комментарийда була, футболда да шулай. Әйдә, давай кызык, давай киттек. Киләсе яңалыкка күчәбез. Ләйсән Гыймаева, Ләйсән Байрамова, шулай дип әйтик инде, хейтер һөҗүменә дучар булды. Һөҗүм, душар, хейтер. Кайсысын таныдың? Хейтер. Ләйсән үзенең тыелган социаль челтәрендә бер пост чыгарды, сторис кебегрәк әйбер чыгарды һәм аңа монда шундук хейтер үз фикерен белдерде. Нишләп син шушы вакытта менә Рия белән шөгыльләнәсең? Рия показуха дигәнне аңлата инде. Бераз гына уят булырга тиеш бит инде. Менә мин аңлам, ул хейтерларның эшләре авырта микән? Бәлки эшләре китәдер. Эшләре китәдер, бәлки кем белән, башлары авырта микән? Дигән белмим. Нәрсә, һәман нәрсә дә булса язарга. Нәрсә? Бераз гына нәфесегезне тыегыз инде, сез хейтерлар. Нәфес, хейтер. Әйе. Татар телен безнең белән өйрәнәбез. Ләкин берәр нәрсәсе кызганда, Эльвира. Ләйсән шундан да менә мин аны карандым да, менә буларак төште, менә үзен күрсәтә дә, мишне күрсәтә. Үзен менә чыгармый прям менә. Ләйсән без аңладык бит инде. Син менә син һәм миш менә. Мин миш. Ярар, хейтерларның эшләре китсен. Карале, менә теге бәлешне ашап булатын эше китмәгән микән? Анысын икенче атнада беләрбез. Киләсе атада белдерербез булат, әйе. Ләйсән, әгәр дә матур рилс төшерәсең килсә, маркетинг, стратегия, коучинг, бизнес-план, контент-план өйрәнәсең килсә, Эльвинага яз. Әйе, һәм ярты миллионыңны әзерлә. Төгеләрәк булса 415 миллионыңны әзерлә һәм ул җине менә шундыйрак теге белгеч буларак чыгара инде. Роберт, минем бит юк. 500 меңгә Ә ничә? синең өчен анда махсус курслар бар, 173 мең. Онсы да юк. Әгәр дә анысы да булмаса, җырлый башла әлегә. Сәлам юллыйм сиңа, туып үскән улым. Эльвира, син моны җырларга ашыкмый ярыймы? Ришат ишетсә бит автор хукуклары өчен бераз гына шелтә белдерәчәксең. Әйттем бит, акчам юк дидем, Роберт. Алайса син менә бушлый җырлый торган җырларны җырлый ярыймы? Ну ярар. Бүгенгә шулар. Иртәгәгә дә шулар, берсе көнгә дә шулар. Берсе көнгә Булатның эшен белешәбез. Әйе, Булат. Пока-пока. Бака.